Нурлатлы Тахир Ибатуллин 5 вакыт намазын Нурлатның үзәк мәчетендә укый. Ул Рөстәмне дә бала чагыннан үзе белән бәйрәм намазларына алып йөри. Бүгенге ураза гаетенә дә алар икәүләшеп беренчеләрдән булып килделәр. Балага әти нинди үрнәктә балада шулай булырга тиеш һәм динне өйрәнеп, динне балаларга калдырырга тиеш. Рөстәм югары уку йортын тәмамлаган. Бүгенге көндә Казанда эшли. Әти белән ел сайын мәчеткә килергә тырышам. Бергәләп пример алып әтидән алты сала берсе намазлар, дуалар өйрәнеп, намаз укырга, Алла сәбәсергә мин урга булсын. Ибатуллиннар кебек балалары туган тумачалар белән бергә мәчеткә бәйрәмгә килүчеләр шактый. Мөселман дөньясындагы ике иң зур бәйрәмнең берсе булып саналган ураза гаетенә быел да халык күп җыелды. Алар бәйрәм вәгазы тыңладылар. Район мөхтәсибе Ирек хәзрәт Сәйфуллин ураза тотуның фазиләтләре хакында сөйләде, үгит-насихатлар бирде. Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин котлауларын тапшырды. Алар ике гамәлләребезне кабул итсә иде. Һәм ике дөнья бәхете белән бүләкләсә иде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Нурлат районындагы барлык мөселманнарны, җир шарындагы бөтен мөселманнарны шушы мөбарәк үткен изге ураза бәйрәме белән тәбриклеймен. Аллаһ Раббыбыз барыбызга да исәнлек, саулык, сәламәтлек, ян тынычлык бирсә иде, илләребезгә, көннәргә тынычлык бирсә иде. Аллаһ Раббыбыз инде сугыш булган җирләрдә сугышларны бетерсә иде. Мәчеткә җыелучыларга Алмаз Әхмәтшин котлауларын аның урынбасары Ленар Мәнәпов җиткерде. Тоткан уразалар кабул булсын. Тәннәребезгә сихәт, җаннарыбызга тынычлык, гаиләләребездә иминлек бирсен иде. Киләчәктә дә менә шулай булсын иде. Мәчетләребез тулып торсын. Дөньяларыбыз тынычлык булсын иде. Вәгазь тәмамланганнан соң мөселманнар тигез булып сафларга тезелделәр. Бәйрәмнең төп өлеше намаз уку башланды. Элекеге хәрби 88 яшьлек Минвәли Хөснетдинов та бүген мәчеттә. Намаз тәмамланып, кешеләр тарала башлагач, ул да өенә ашыкты. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Коймак пешә, Зәйнәп апа тормыш иптәше белән бергә бәйрәм табын артында. Мин бик шатмын. 29 көн шушы бер көн калмыйча тараука йөрдем. Монарга мин чиксез шатмын. Зәйнәп әби гомере буе намазда, олыгайгач Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамлаган, 2 ел дәвамында мәчеттә хатын-кызларга дин нигезләрен өйрәткән. Күпчелек нурлатлылар кебек үк ислам традицияләрен саклап яшәү һәр мөселманның бурычы дип саный ул да. Резида Гинәева, Илшат Мәхмүтов, Айгөл Сергеева, Нурлат хәбәрләре.